Ата-аналарның игътибарын балалар юл транспорт травматизмы проблемасына җәлеп итү. Автомобиль салонында балаларны йөрткәндә автокресло куллану зарурлыгына һәм балалар юл транспорт имгәнүләрен профилактикалау. Автомобиль салонында балаларны йөрткәндә балалар өчен махсус утыргычлар куллануны пропагандалау максатында Түбән Яркәйдәге баланы үстерү үзәге учреждениесендә «Әнием, мине яратсаң, именлек кайышын эләктер» акциясе кысаларында фәһемле чара үткәрелде. Чарада район эчке эшләр бүлегенең юл хәрәкәте иминлеген пропагандалау буенча инспектор Гөлнара Алтапова, Ләйсән Габдуллина җитәкләгән өлкән төркем балалары һәм аларның ата-аналары катнашты. Иң тәүдә балалар әниләрне багышлап иң матур, иң назлы, иң җылы сүзләрдән торган музыкаль чыгышларын тәкъдим итте. Орытаба акция кысаларында шигырьләр, җырлар, бәйге уеннар аша никадәр юл йөрү кагыйдәләрен белүләрен, юлда йөргәндә автомобильдә балалар автокреслосының кирәклеген дәлилләделәр. Мамы, папы, все родители, многие из вас водители, помните, что нет на свете ничего важнее, чем дети. И малыш, и дав каленом, тоже знает уже с пеленок. Пейте всем, пусти в собой, растянуться не забудь. Если вдруг маневр лиха или столкновение защитит от травм ребенка детское сиденье. Свет зеленый проходи, желтый уж подожди. Если свет зажжется красный, значит двигаться опасно. На дороге светофор, электрический прибор, красным светом он горит, всем машинам говорит. Красный очень строгий свет, он горит, проезда нет. Желтый подожди чуть-чуть, а зеленый можно в путь. Он горит на перекрестках, чтоб машинам было просто перекрестки проезжать и друг другу уступать. Красный очень строгий свет, он горит, проезда нет. Желтый подожди чуть-чуть, а зеленый можно в путь. Бәйрәмдә район эчке эшләр бүлегенең юл хәрәкәте иминлеген пропагандалау буенча инспектор Гөлнара Алтапова залда утыручы аналарга газиз балаларның иминлеге өчен автомобильдә балалар автокреслосын урнаштырырга, аларны иминлек каешына эләктерергә кирәклеге турында чыгыш ясады һәм ата-аналар комитеты белән балалар бакчасы коллективына эчке эшләр бүлеге белән актив хезмәттәшлек алып барганнары өчен рәхмәт хатлары тапшырды. Әйе, һәр ата-ана өчен бала иң кадерлесе, иң газизе. Шуңа күрә без, өлкәннәр, балаларның хәвефсезлеге турында өйдә дә, юлда да кайгыртырга тиешбез. Айгөл Муллаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.